Хәерле көн барыгызга да, исәнмесез. Эшне башлыйбыз. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле хезмәттәшләр, мөхтәрәм президентыбыз Рөстәм Нургалиевич. 9-нчы Бөтен Россия татар авыллар эшмәкәрләре җыенының пленар утырышын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Һәр елдагыча безнең утырышта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов катнаша. Бүгенге бу утырышта безнең зур кунагыбыз Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйруллович Мөхәммәтшин. Бүгенге көндә 39 өлкәдән һәм Татарстаннан 40 өлкә дип әйтәбез инде. Монда 500-дән артык эшмәкәрләр, җитәкчеләр чакырылды. Һәм инде бу безнең пленар утырышта Милли Шура әгъзалары чакырылган, Дәүләт Советы депутатлары, Россия Федерация рәсми вәкилләре, Татарстанның район һәм шәһәр башкала башлыклары чакырылган һәм инде килгән кунаклар. Безнең утырыш Zoom аша да карарга мөмкинлек тудырылган, кемнәр килә алмады, алар кушылып безнең белән бергә. Инде җәмәгать белеп торабыз, безнең бер елдан артык дөнья күләмендә коронавирус, шуңа күрә безнең былтыр бу пленар утырышны үткәреп булмады, чөнки без барыбыз да инде карантинда идек. Ләкин Аллаһ теләге нигезендә менә инде быел андый мөмкинлекләр туры килде һәм инде үзебезнең Татарстан Роспотребнадзор дәүләт комиссия нигезләрендә без менә бу очрашуга бүген лаеклы. Шуңа күрә безнең инде әйтәсем килә, былтыр 29 августта зур җыеныбыз булды, милләт җыены. Һәм шушы милләт җыенда без татарлар өчен тарихи документ кабул иттек. Ул татарлар гамәл стратегиясе. Һәм инде шушы вакыттан башлап безнең бөтен эшләгән эшләр шушы стратегия нигезендә дә алып барыла. Әйтәсем килә, менә авыл эшмәкәрләре форумы ул безнең өчен зур чара. 31 көнне килеп без аны тантана рәвештә ачып җибәрдек. Аннары 5 мәйданчыкта эшләрне алып бардык. Килгән җитәкчеләрдән, эшмәкәрләрдән күп кенә тәкъдимнәр җыйдык. Бер-беребез белән фикер алыштык. Һәм инде кичә без Тукай районына барып, Тукай районының 4 авыл эшмәләрендә бөтен нәрсәне карап кайттык. Хактан да менә бөтен барган безнең милләттәшләр республика күләмендә Тукай районында зур билгеләрен үзләрен әйттеләр. Һәм инде бик кунакчыл итеп каршы алган Фаил Бизмахович Тукай районы башлыгына без барыбыз исеменнән дә зур рәхмәтне белдерәбез. Менә безнең иртәнге аш вакытында безнең килгән район җитәкчеләре, авыл хуҗалыгы җитәкчеләре белән сүз алып барганда, без инде күп кенә үзебезнең фикерләребезне уртага салып әйттек. Шул вакытта берничә җитәкче торып әйтте инде, менә быел безнең өчен ул татар халкы өчен, Рәсәй өчен бик мөһим ел, ул җан исәп алу. Без әйтәбез инде Рәсәй күләмендә әгәр дә 146 миллион халык яшәсә, татар халкы 2010 елдагы сан алу буенча 5 миллион да 300 мең икенче халык булып торабыз. Без аның буенча инде күптән эшләрне алып барабыз, закон нигезендә алып барабыз. Шул вакытта әйтәсебез килә, менә 30 көнне, 30 март көнне безнең националь лидерыбыз, Россиянең президенты Владимир Владимирович совет үткәргән вакытта бу зур чарага игътибар итте. Һәм инде әйтте, һәрбер кешедән, җитәкчеләрдән бу халык саны алган вакытта һәрбер кешегә шундый мөмкинлекле тудырырга дип безнең каршыда бурыч куйды. Шуңа күрә конгресс нигезендә, хөкүмәт нигезендә алар эшләр барабыз. Менә шундый бурыч кую безнең өчен, татарлар өчен бу зур бурыч та, зур өмет тә, зур эш тә. Шуңа күрә әгәр дә рөхсәт итсәгез, без инде менә хәзер пленар утырышка күчкәчтен, безнең шундый формат инде, менә фикерләр алышканнан соң төрле группалардан килгән өлкәләрдән без үзебезнең җитәкчеләргә сүзне бирәбез. Хәзер инде регламент нигезендә әйтәсем килә, 5 минутка хәтле, шуңа күрә карап алыгыз әле. Хәзер иң беренче итеп сүзне мин Башкортстан Республикасы Федоров районы Батыр авылы Акчурин крестьян фермер хуҗалыгы башлыгына Илһам Шакир улы Акчуринга тәкъдим итер идем. Хәерле көн, хөрмәтле Рөстәм Нургали улы, президиум, милләттәшләр. Мин Башкортстан Республикасы Федоровка районы Батыр авылыннан. 1990 елдан крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе. Менә инде 37 ел иген игәм. Шуның 30-ы үземнең хуҗалыкта. Бу вакыт эчендә илебездә бик күп үзгәрешләр булды. Башта җир сораучыларга җир бирмәделәр, аннан соң биргәнне тартып алдылар. Илебез таркалды, колхоз совхозларыбыз таралды. Ләкин күпме генә кыен булса да, без бу хуҗалыкны таратмадык, ел сайын чәчеп килдек. Нинди генә авырлыклар булуга карамастан, чәчү мәйданнарыбызга елда иген чәчтек, эшкәрттек, урып җыйдык. Җир буш ятырга тиеш түгел иде. Акчасы булмаса да, бәлки савабы булыр дип тә дигәндәй дә эшләгәнбездер. Ышаныч, өмет бер кайчан да үлмәде. Быел булмаса, икенче елга яхшырак булыр, хаклар күтәрелер, бәлки яңгыры да яхшырак, күбрәк булыр дип, үсәр дип шул өмет белән яшәдек. Әйе, хаклар үсте, күтәрелде. Тик безнең продукция гына бик артып бармады. Менә инде соңгы 2 елларда хаклар да яхшы, яшәп булырлык. Бүгенге көндә 1400 гектар җирдә бөртеклеләр, көнбагыш, мал азыгы үләннәре үстерәм. 300 баш Герефорд лимузин токымлы сыер малларыннан ит җитештерү белән шөгыльләнәбез. Үгезләрнең тереләй авырлыгы 600-650 килограммга җитә, ә итләтә 420-460 килограммга җиткереп сатабыз. Хакы чыга. Вакытында техниканы да яңартырга тырышабыз. Моннан ары инде мин авылыбызның тормышы турында әзрәк сөйләп китәсем килә. Авылыбыз безнең тарих белән бай. Безнең авылда 11 мастер спорты көрәш буенча. Аларның берсе Советлар Союзы мастер спорты, җырчылар, композиторлар да бик күп. Бәләкәй генә авылда менә шундый матур кешеләр тәрбияләп үстерде бу авыл безне. Зур хуҗалыклар безнең авылда күптән юк. 90 елларда ук бетте. Без бөтен социаль мәсьәләләрне үзебез башкарабыз. Юлларны төзәтүдә, кышын аны кардан тазартуда, газ үткәргәндә дә бик күп кенә ярдәм итергә туры килде. Мәктәпне, мәчетне, мәдәният йортын төзекләндерүне, аларны даими рәвештә төзек хәлдә тотуны авыл халкы белән берләшеп үзебез алып барабыз. Искереп барган мәчетнең манарасы, тышкы кыяфәте ямьсезләнә башлаган иде инде. Аларга евроремонт ясадык. Монда мәдәният йортының төзекләндерү өчен конкурста катнашып 4 миллион ярым грант отуга ирештек. Шул акчага авыл клубын кирәк, авыл клубына кирәкле җиһазлар алдык, уен кораллары кайтарттык. Бу суммада эчке ремонтка акча бүленми иде. Ә стеналар клубы тәрәзәләре куелып торган бинага яңа җиһазлар кую килешеп бетмәс кебек булды. Без урындагы инициативаларны хуплау программасына ППМИ дип әйтелә бит инде. Катнашып, бинаның эчке ремонтын ремонтладык. Үзебезнең өстебезгә күп эшләрне үзебезнең өскә алдык. Эш башкара башласаң, яхшырак эшлисе килә. Берсен яхшы, берсен яхшы эшләсәң, икенчесе үзеннән үзе сорый. Алама эшләп булмый бит инде. Шуңа күрә акчалар җитешмәгән вакытта без яңа ысул белән эшли башладык. Бездән биргәндә эшкуарларныкылар да акча җитми кала. Халыктан ярдәм алу кыен авыл халкына. Социаль челтәрләрдә, WhatsAppта без группалар ясадык та, шул группаларга инициативный группа хәбәр бирә. Шул хәбәр буенча авылдан элек чыгып киткән, яхшы эшләгән кешеләр онлайн рәвештә акча күчерә. Бу акчалар белән без менә авылыбызның халкын борчыган мәсьәләләрнең берсе янгын сүндерү машинасына җылытылган гараж ясап, ташладык. Мәктәп коймасын профнастил белән ураттык. Мәчетне һәм клубны шундый ярдәм ысулы белән эшләдек. Авылыбыз уртасында бүген мәчетебез, мәдәният йорты хәзер балкып тора. Менә бүген теләгәне мәчеткә, теләгәне җиһазланган, якты да, җылы да булган мәдәният йортына бара ала. Монда даими рәвештә репетицияләр үтеп тора. Халык театры, ир-егетләрдән торган вокаль ансамбле, яшьләр бию ансамбле бар, Ак әбиләр клубы да эшли, гармунчылар ансамбле дә ясап җибәрдек. Районыбыз үзәгендә элекке авыл хуҗалыгы җитәкчеләреннән төзелгән Илһам ир-егетләр җыр ансамбле һәм Сердәшләр хатын-кыз җыр татар ансамбльләре оештырып җибәрдек. Аларны кайда да тыңлаучылар яхшы яратып кабул итә. Республикабыз күләмендәге чараларда да алар катнаша һәм читтә торып калмый. Авылдагы мәсьәләләрнең барысын да хөкүмәт эшләп бетерә алмый. Бәлки эшләп тә бетерер ие. Но безнеңчә, безнең гомергә ул ярдәм килеп җитмәскә может. Шуңа күрә без авыл эшмәкәрләре бу эшләрне бюджет кына башкарсын дип утырмыйк. Кулдан килгәнне үзебез эшлик. Тагын үзебезне борчыган мәсьәләләрнең берсе инде әйтеп китәсем килә. Бер, без кайда гына йөрсәк тә, үзебезнең татар икәнлегебезне онытмаска. Моның өчен, моның белән горурланырга тиешбез дип уйлыйм. Балаларыбыз, оныкларыбыз үзләренең милләтенең татар икәнлеген белеп, динебезне, телебезне саклап, тормышларын алып барырга тиешләрдер дип уйлыйм. Яхшы эшләү, яхшы яхшы эш башкару, яхшы югары уңышларга ирешү ул үзе бер милли хәрәкәтдер дип уйлыйм. Яхшы үзебезнең балалар, оныклар татар телендәге шигырьләрне, әкиятләрне, җырларны тыңлап, үзебезнең милли биюләргә биесәләр, бик әйбәт булыр иде дип уйлыйм. Безнең күп милләтле Башкортстаныбызда милли мәсьәләләр кубып тора. Аларны без ябай халык арасында андый мәсьәләләр юк. Без кайда гына йөрсәк тә үзебезнең яхшы эшебез белән яхшы эшебезне күрсәтеп, үзебездән өлге күрсәтергә тиешбездер дип уйлыйм. Милләт турысында безнең милләтне кимсетергә уйлаган кешеләр кайсы бер вакытны бәхәскә кереп китәбез дә. Ничек итеп бу кешегә элек бит инде тырышабыз аңлатырга, тарихта татар кем булган ул, шулай ул булган дип сөйләшәбез бит. Элек шулай булса, ә хәзер бик алай бәхәсләшергә кирәкми. Энем, абзый, син Казанга барганың бармы? Бәхәсне Казанга барып кайт та, азактан сөйләшербез дип аны юатам, шулай дип аңлатам инде. Ә син рәхмәт Татарстанның җитәкчеләренә, конгресс җитәкчеләренә, чыннан да сез булдырасыз. Яраткан шагыйрем Әнгам Атнабаев 60 елларда ук Татарстанның менә шушы булачак җитәкчеләренә арнап бер шигырь язган кебек дип уйлыйм. Мин ул шигырьне сезгә укып китәсем килә. Әнгам Атнабаев: мин бу җирне матурларга тудым. Һәм күрергә тудым гүзәллекнең күккә үрләвен, законнан тыш диеп игълан итәм. Гамьсезлекнең барлык төрләрен судка бирәм, гаделсезлек дигән гасырлардан килгән гадәтне, үтерешнең үзен үтерәм дә, тик калдырам җирдә әйбәтне, хезмәтне һәм тынычлыкны җирнең падишасы итеп калдырам. Илдән илгә йөрер визаларга дуслык, туганлык дип яздырам. Кайгыларын каерып ыргытам да, утка ягам аның оясын. Кеше бәхет белән йокласын да, яңы бәхет белән уянсын. Мин бу җирне матурларга тудым, тазартырга тудым, җыен явызлыктан, шакшыдан һәм төзергә аны мәңгелеккә, тик гүзәлдән, ныктан, яхшыдан. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Илһам әфәнде. Ә хәзер мин Пермь краеннан килгән Мансур Шәүкәтуллина сүзне бирәсем килә. Ул Баш Култай авылы территория иҗтимагый үзидарә рәисе, эшмәкәр. Рәхим итегез. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, Фәрит Хайруллович, Васил Абделгаязович, милләтләшләр, мин Бөтен Россия авыл эшмәкәрләре җыелышында катнашуыма бик шатмын. Чөнки биредә мин Россиянең татар авылларында яшәүче милләтләшләрне очратып, аларның ничек яшәүләре белән танышып үттем. Бу форумда оештырган Бөтендөнья татар конгрессына олы рәхмәтемне белдерәм. Үзем турында. Мин Пермь краеның Пермь районы Башкултай авылында җирле иҗтимагый үзидарә шурасы рәисе, председатель Совета территориального общественного самоуправления ТОС җитәкчесе. Авылыбызда 900 ләп кеше яши, күпчелеге алар татарлар. Ул Пермь шәһәреннән 25 километрдан урнашкан зур тарихлы авыл. Авылыбызның символы 12 мең төсле металлдан күлчәләр ясалган тимер башлык, шлем кольчуга дип без аны йөртәбез. Аны авылдашыбыз Әнәс Сабирович Мурзакаев авылның 400 еллыгына истәлек итеп калдырды. 16-17 гасырда Строгановлар Пермь җирләрендә баку эретү заводлары төзи башлагач, татарлар һәм башкортлар кысрыклау аркасында Култай елгасы башында Култай башы дигән авыл нигезлиләр. Хәзерге көндә ул безнең Башкултай авылы дип атала. Менә бик мин канәгать, без үзебезнеке ата-бабаларның буынган, буындан буынга күчеп килгән телебезне саклап, намусыбызны саклап, алга таба да менә шулай яшәрләр дип уйлап калам. Инде бүгенге көнгә килгәндә, безнең авыл 33 рус авылы белән берлектә Култаева җирендә җиренә керә. Зур җирлектә кечкенәрәк авылларга әһәмият кими. Шуны күзаллап, Башкултай авылында 2013 елда ТОС җирле иҗтимагый үзидарә оешмасы төзелеп, юридически теркәлде. Аның җитәкчесе итеп ЖШР төзүче авылыбызның тарихчысы Фаил абый Сайдашев сайлана. 2017 елдан бүгенге көнгә хәтле бу оешманың рәисе булып мин эшлим. Бюджеттан безгә бер тиен дә эш хакы түләнми. Үзебезнең актив белән менә шулай инициатива белән эшлибез. Шуңа карамастан без үзебезнең инициатива белән төрле конкурслар катнашып, авылыбызны төзекләндерү, мәдәниятен саклау, күтәрү өчен грантлар отып алабыз. 2018 елда Президент фондыннан фонды конкурсында 500 мең сумлык грант отып, үзебезнең волонтерларның 300 меңлек ярдәме эше белән авыл универсаль спорт мәйданы ясадык. Проектның исеме «Точка притяжения». Кыш көннәрендә хәзер менә безнең күрше авыллардан да килеп, менә монда кич белән хоккей уйныйлар. Менә безнеке шундый возможность та булды. Барда районына барып, хоккей командасы белән хоккей уйнарга. 1 май көнен Вело 1 май акциясе уздыру традициягә кертелде. Монда безнең бөтен яшәүче авылларлар кемнең мөмкинчелеге буенча велопробег уздырабыз. 9 май Үлемсез полк акциясендә Бөек Ватан сугышында катнашучыларның фото сурәтләрен күтәреп, авылдашларыбыз авыл маршында быел 7 ел чыгарга хәзерләнәбез. Пандемия чорында да читтә калмадык. Үлемсез полк акциясен онлайн форматта уздырдык. 9 май көнендә без менә үзебезнеке сугышта катнашучыларга фотоларын куеп, авылдашларыбыз һәрберсе менә карап узалар, кемне кем икәнен белеп, барысын да искә алалар. 2018 елда 5-1 исәбе белән самообложение нигезендә халык акчасына җыеп, авылыбызның берничә урамында урамын яктырткан булсак, 2019 елда шул ук эшне дәвам итеп, халыктан 368 мең акча җыеп, хөкүмәттән миллион да 600, барысы менә бу безнеке 2 миллион да 33 сумга авылыбызның калган барлык урамнарында ут кабыздык. 2019 елда Елена һәм Геннадий Тимченко благотворительный фонды «Культурная мозаика малых городов и сел» конкурсында «Мин барыбер батыр булачакмын» дигән проект белән катнашып, зур грант оттык. Аның җитәкчесе район депутаты Максим Юрьевич Скороходов, грантның күләме 700 мең сум. Шушы проект нигезендә авылыбызда зур мәдәни чаралар уздырылды һәм авылыбызның район һәм Пермь өлкәсе күләмендә дәрәҗә күтәрелде. Яшь гаиләләр конкурсы, яшь аталар конкурсы, авыл бәйрәме фестивален үткәрүне традициягә керттек. Быел менә авылыбызныкын 429 еллыгын үткәрербез дип ышанып калам. Бу бәйрәм коронавирус пандемия вакытында да онлайн режимында 4 көн дәвамында узды. Моны барысы 80 мең кеше караган. Бу менә нидә катнаштылар безнеке даже Татарстандан, Башкортстандан артистлар. Уйнагыз гармоннар фестивале үтте, конкурсы үтте. Башкултайга килгән һәрбер кеше Су куу каланчасына Башкултаева дигән язу указатель каршы ала. Менә моныкы тоже шундый технологиядә үтте. Ул төнлә ясала икән аның бөтен рәсемнәре. Төнлә яса иртән торуга Башкултай халкының авылында менә шундый зур бүләк килеп чыкты. Шлем Кольчуга авторы Әнәс абыйның башланган эшен дәвам итеп, шушы проектта Пермь краенда беренче булып иске мәктәп урынында авыл укытучысына багышланган скульптора үсеп чыкты. Бу чараларны авыл халкы актив катнашуы белән генә оештырылып була. Аның өчен Тоз авылы иксез-чиксез зур эш эшләп бара. Авылыбыз үсә, яшәрә, халыкка яшәргә барлык шартлар булдырыла. 2010 елда үзебезнеке җыелган акчадан 500 мең акчадан газификация программасына кереп, бөтен Башкултайга һәрбер йортка бушлай газ китерелде. Хәзерге вакытта газ белән кулланабыз. Интернет керде, урамнар яктыртылды. 2019 елда 27 январьда безгә зур бүләк итеп яңа ФАП һәм мәдәният йорты ачылды. Яңа мәктәп һәм аның куенында балалар бакчасы бар. Менә бу ай ахырында авылыбызныкы музее ачылачак. Пермь краенда иң матур мәчетләрнең берсе булып, авылыбызда 2017 елны мәчет ачылды. Һәм ниһаять азан тавышы яңгырый башлады. Безнең Тоз җирле иҗтимагый үзидарә оешмасы күпчелеге олылар иде. Ә менә хәзер мине менә шунысы шатландыра. Безнең оешмага яшьләр килделәр. Аларга ышандык күп, шунысы өчен сөенәм, шатланам. Мин бөтен дөнья Россияле авыл эшмәкәрләре җыелышыннан файдаланып, зур рәхмәтемне әйтәсем килә Пермь крае, Пермь районы Култаево поселение җитәкчеләренә зур рәхмәтемне белдерәм, чөнки алар белән бергә без менә үзебезнең авылны шундый дәрәҗәгә җиткездек. Хөрмәтле милләттәшләр, бердәм булыйк, бергә булыйк, дөньялар имин булсын. Шул вакытта милли җыены кабул ителәчәк. Татарларның гамәл стратегиясен тормышка ашырып булачак. Мин бик шат, менә монда килеп күп нәрсәне күрдем. Татарларның ничек рәхәтен, ничек эшләгәннәрен, ничек яшәгәннәрен күрдем. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Мансур әфәнде. Хәзер мин сүзне бирәсем килә Мордовиядан килгән Талип Рафаэлуллина. Ул безнең Саранск шәһәренең Эко-Халяль сәүдә йорты директоры, эшмәкәре. Рәхим итегез. Исәннәрмесез, кадерле милләттәшләребез. Исәнмесез, Рустам Нургалиевич. Исәнмесез, Василь Габдулгаязович, Данис Фанисович. Хөрмәтле президиум. Беренчедән зур рәхмәтләремне белдерәсем килә бүгенге җыелышның оештыручыларыбызга. Мордовия өлкәсендә 780 мең кеше яши. Шулар арасында 43 мең татар кешеләре бар. Эре эшмәкәрләр арасында да татар милләтенең булган кешеләр бик күп. Бүгенге җыелышта мин Мордовия өлкәсенең татар эшмәкәрләре клубын тәкъдим итәм. Без татарлар эшмәкәрләре клубы оешмасын 2017 елда башлап җибәрдек. Шул ук елда Бөтендөнья татар конгрессының киң пленар җыелышында безнең оешма Бөтендөнья татар конгрессы составына кертелде. Безнең оешма бүгенге көндә 40-тан артык татар эшмәкәре катнаша. Татар эшмәкәрләре клубы аркылы без сабантуйлар, көрәш турнирлары, футбол, хоккей турнирлары һәм күп-күп башка чараларда да үзебезнең ярдәмебезне күргәсә киләбез. Шулай ук безнең оешма аркылы балалар йортларына, картлар йортларына, мохтаҗларга һәм башкаларга да ярдәм итәбез. Татар эшмәкәрләре клубының оештыручыларының берсе сәүдә йорты Эко-Халяль оешмасы, аның директоры вазифаларын мин башкарам. Безнең сәүдә йорты эш башлап җибәрде 2016 елда. Сәүдә йорты халал тавык ите сату итәбез. Сәүдә йортында татар авылларының 25 татар егете эш алып бара. Бүгенгесе көндә безнең продукция бөтен Россия регионнарында да сатыла. Сахалиннан, Крымдан кадәр. Шулай ук 2018 елдан бирле безнең продукция чит илләргә дә сатыла башлады. Кыргызстандан һәм Киргизиягә. Кыргызстаннан һәм Казахстанга. Таможенный союз илләренә. Безнең сәүдә йорты Эко-Халял узган 2019 елда Мордовия өлкәсендә экспортерлар арасында «Лучший экспортер года» номинациясендә беренче урын алды. Һәм Мордовия Республика җитәкчесе дипломы белән бүләкләнде. Узган февраль аенда Арабский Эмират Дубай шәһәрендә зур халыкара күргәзмәсендә международный выставка Галфу 2021 безнең сәүдә йорты катнашты. Күп гарәп илләре үзләренең эко-халял продукциясе белән кызыксынуларын белдерделәр. Саудовская Аравия, Арабские Эмираты, Кувейт һәм Катар. Киләчәктә шул гарәп илләренә белән килешүләрен төзергә ниятләнәбез, Алла бирсә. Март аенда булган ВДНХ күргәзмәсендә сезгә таныш булган Рустам Нургалиевич, Артем Алексеевич Дунов сәүдә йортыбызга, эко-халялга зур бәя бирде. Мордовия татарлары Артем Алексеевичның чын профессионал һәм турылыклы булуын күрделәр. Киләчәк сайламаларда Мордовия татарлары аңа ярдәмнәрен бирергә теләкләрен белдерделәр. Шулай ук киләчәк халык санын алу вакытында да без тырышып татар санын исәпләүдә катнашырбыз, Аллаһ Тәгалә кушса. Кабул ителгән татар гамәл стратегиясын Кабул ителгән татар гамәл стратегиясын бердәм булып, бергә булып гамәлгә ашырабыз. Бөтен дөнья Бөтен дөнья татар конгрессы белән элемтәдә булып, бергә фикерләп, уңай нәтиҗә килеп чыкты. Идел буенда татар эшмәкәрләре клубы оештырырга җыенабыз, иншалла. Телебезне, мәдәниятебезне, тарихыбызны, сәүдә эшләребезне, халял индустрия сәүдәсендә бергәләп эшләргә ният итәбез, Алла бирсә. Киләчәктә шул оештыруны Саран шәһәрендә уздырырга ниятләнәбез. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, киләсе елда без зурлап бөтен Россия авыл сабантуен уздырырга җыенабыз. Безнең теләкне республика җитәкчесе дә хуплады. Сезне чакырабыз, рәхим итегез, зинһар. Килегез. Шулай ук, хөрмәтле милләттәшләрем, сезне дә яшәмен киләчәк елга. Мордовия җирендә туган бөек татар якташ язучыларыбыз, шагыйрьләребез, Һади Такташ, Шәриф Камал, Абдрахман Абсалямов, татар халкыбызның мәдәният тарихын, татар телебезне, ватаныбыз саклау өчен күп көч куйдылар. Без дә бөек язучыларыбызның белән горурланабыз. Аларның үрнәк итеп алып, юлларын күреп, аңлап, ватаныбызны саклап, тарихыбызны, мәдәниятебезне, татар телебезне, динебезне үзебезнең балаларыбызга калдырырга телибез. Һәм моның өчен эшләр алып, барырга да тиешләр дип саныймын, милләттәшләрем. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, бәрәкәт һәм тыныч телимен. Рәхмәт сезгә. Рөстәм Нургалиевич, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Талип әфәнде. Хәзер мин сүзне Зәлифә Габдрахим кызына бирдем. Ул Омск өлкәсеннән Олы Чирмешән районы Үләнкүл авылындагы Себер татарлары утары комплексының мөдире. Олы елга. Хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, хөрмәтле президиум, газиз милләттәшләрем, мин Көнбатыш Себердә Омск өлкәсе Үләнкүл авылында яшәүче татарның бер баласы. Быел пандемияларга карамастан авылыбызда зур эшләр майтарып ташладык. Февраль аенда күптән көткән Себер татары утары ачу бәхетенә ирештек. Татарстаннан, башка төбәкләрдән Васил әфәнде Шәйхразиев кул астында дусларыбыз килде. Авыл халкына зур бәйрәм булды. ТНВ Планета бу турында фильм күрсәтте. Бик матур булды. Омск өлкәсендә татар авыллар аз түгел. Интернетта нигә Үләнкүлгә генә шундый хөрмәт, нигә башка авылларга игътибар юк дип язучылар күп булды. Ни әйтер идем? Мондый эшне булдыру өчен төпле нигез кирәк. Һәм авыл халкы белән дөрес идарә итүче Ләйлә ханым Мөхәммәтшина кебек җитәкче кирәк. Ул бүген президиумда. Нигезгә килсәк, Үләнкүл авылының 4 гасырга якын тарихы бар. Элекке вакытта без Тубыл губернасы Тора өязенә караганбыз. Хәзер Омск өлкәсе Большеречье районына карыйбыз. Районыбызда 10 татар авылы бар, ә Үләнкүл идарәсендә 4 авыл керә. Тузказан, Үләнкүл, Чарналы, Каракүл. 986 кеше дус, тату яшәп торабыз. Авылларыбызда татарлар гына яши. 1939 елдан Үләнкүлдә татар урта мәктәбе эшләп килә. Аңа хәтле 1925 елда башлангыч мәктәп булган, ә аннан алда авыл балалары мәдрәсәдә белем алганнар. Ул вакытта Үләнкүлдә Галия мәдрәсәсен бетергән мөгаллимнәр эшләгән. 50 елларда атаклы шәрык белгече Равил абый Үтәбаев укыткан, профессор Фуат абый Вәлиев безнең мәктәптә белем алган. Мәктәпнең 70-80 еллары иң яхшы еллар булгандыр. Ул елларда милли мәктәбебездә 350-дән артык бал укучы, 30лап укытучы иде. 4 сәгать татар теле, 2 сәгать әдәбият укытылган. Югары белемле кадрлар белән Казан, Тубыл, Томск, Омск институтлары тәэмин итеп торган. Мәктәбебез 2019 елда Муса Җәлил исеменә лаеклы булуы балаларга патриотик рух бирде. Бездә 3 музей эшләп тора. Берсе авыл тарихын яктырта, берсе мәктәп тарихы турында. 3 музей районның шәрәфле шәхесе Мәнвия апа Шихованың истәлегенә багышланган. Аның язмалары буенча 2 татар авылы турында китап нәшер иттек. Авылны эшнең рәтен, тәмен белгән тырыш кешеләр тота. Төрле фермерлык хуҗалыклар авылны саклап калу нигезе. Аллага шөкер, шундый хуҗалыклар авылыбызда бар. Тырыш Кучуковлар гаиләсе монда моңа үрнәк. Аларның берсе Айдар энем Кучуков безнең арада. Үләнкүл борын-борыннан югары мәдәниятле авыл булып дан тотып торган. Татар теле укытучысы дәрес генә бирмәгән, ә Казаннан укытучылар курсларын үтеп, бер чемодан китап алып килеп, авылда һәрбер бәйрәмгә спектакль, концертлар куйганнар. Хәзер дә шул традицияләрне онытмаска тырышабыз. Наза халык фольклор ансамблебез атагып тора, конкурс, фестивальләрдә гел югары урыннар яулый. Тагы да безне түгәрәк уен фестивале күтәреп җибәрде. Без анда Себер татарларының гореф-гадәтләрен үзебезнең Себер телендә күрсәттек. Моннан 100 еллап элек дин эзләп, авылыбыздан Төркиянең Бөгеределек авылына киткән туганнарыбызның җырларын җырлап, гран-прига лаек булдык. Авылыбызда белемле кешеләр күп. Хәтта 1897 елда Рәсәйнең беренче сан исәбе материалларын карасаң, моннан 124 ел элек күпчелек кешеләр грамотный, обучался в Магометанском училище, татарин дип язылган. 20 гасырның 20 елларына хәтле мәчет, мәдрәсәләр эшләп торган. Тора, Тубыл, Томск, Петропавлда укучы шәкертләр күп булган. Шул бай һәм төпле тарихны саклап калырга тиеш идек. 2020 елда өлкә милли мәдәни оешмасы президент грантын отты һәм без татар Себер татары утары төзү эшенә керештек. Утар өчен иң беренче 60 елларда каен агачыннан салынган ике бүлмәле йорт сатып алынды. Кармушаков Рифат дигән авылның иң уңган егете бригада җыеп өйне рәткә салды. Ишек алдында итлек, абзар, кое, көпкә, түбәлек төзеп куйды. Барлык төзелмәләр 20 гасырның башында ничек булган, шулай эшләнде. Йортның эче тарихи экспонатлар белән тулды. Әлбәттә, бу эшкә каршы кешеләр дә булды. Утар, утар бит ул инде нигездә читтән килгән кешеләрне авылыбызның тарихы, Себер татарларының традицияләре белән таныштыру өчен кирәк. Кыскасы, ул әле үсәргә дә үсәргә тиешле музей. Иң зур киртә авылга юл юк. Безгә юл мәсьәләсендә ярдәм кирәк. Хөрмәтле президент, сезнең абруегыз илдә бик югары. Безнең Омск губернаторы белән очрашуда бу турында сүз әйтсәгез, бәлки эш кузгалыр иде. Безнең өчен бу яшәү белән үлем арасында мәсьәлә. 40 чакрымдагы юлсыз авылга авыл белән кем киләчәген бәйләсен. Бу мәсьәлә хәл ителә калса, авылдашларым тагын да канатланып, киләчәккә карап эш итәр иде. Мөхтәрәм кардәшләрем, без Себердә яшәүче милләттәшләрегез алга таба да тыгыз элемтәгә ышанабыз һәм өметләребезне баглыйбыз. Шагыйрь, шагыйрь әйтмәкче: Татар булгач әллә соң мин телсезме? Сүз әйтергә базынмас ул дисезме? Башым имим, горурлыкны югалтмыйм, Тукай, Кандалыйча сөйлим, сынатмыйм. Күңелем киң, әллә соң ул диңгезме? Нигә әле дулкын, дулкынланмый дисеңме? Күпне күргән халкым кебек тыйнак мин, татар бит мин. Менә шуңа сынатмыйм. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Залия ханым. Хәзер мин сүзне Оренбург өлкәсеннән килгән Фаил Шакирулла улына бирер идем. Ул безнең татар милли мәдәни мөхтәриятенең әгъзасы, эшмәкәр. Рәхим итегез. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, Василь Габдулгаязович, җыенда катнашучылар. Оренбург татарлары исеменнән сезгә зур сәламләрне җиткерәм. Мин инде эш кешесе. Болай зур сәхнәләрдә чыгышлар ясаганым юк. Шуңа күрә үз фикеремне, кылган гамәлләребезне документаль фильм аша сезгә җиткерергә уйладым. Игътибар экранга. Дөнья буенча танылу алган Оренбург шәленең башлангычы кайчан һәм кайда булуын төгәл генә әйтеп бирү авыр. Ләкин нәкъ әлеге өлкәдә яшәүче осталар инде берничә гасыр буена әлеге һөнәрне буыннан-буынга тапшырып, Рәсәй дәүләтенең зур бер брендына әйләндерделәр. Бүгенге көндә әлеге милли кәсептә беренчеләрдән булган Оренбург шәлчеләре җаваплылыгы чикләнгән җәмгыятенең оешып китүе 1999 елда булса да, аның нигезендә берничә буынның омтылышлы хезмәте, һөнәри осталыгы ята. Моннан җиде дистә еллар элек Башкортстанның Күгәрчен районында яшәүче Әпсәләмовлар һәм Оренбург өлкәсенең Төлгән районында гомер итүче Гыйбадуллиннар гаиләләренең башлыклары Фәтхулла Хайбрахман улы белән Габидулла Абдулла улы милләтебезнең электән үк килгән гореф-гадәтләрен дәвам итеп, уллары белән кызларын таныштырып, кавыштыралар. Күпмедер вакыттан соң яшь Шакирулла һәм Нәсимә Әпсәләмовлар гаиләсе балаларына белем бирү максатыннан Оренбург шәһәренә күченәләр. Гаилә башлыгы яңа җирдә дә әтисенең эшен дәвам итеп, әзерләүләр конторасы сферасына урнаша. Һәм гомер буе Оренбург шәл фабрикасында кәҗә мамыгы әзерләү белән шөгыльләнә. 88 нче елда илдәге үзгәреш чорында Әпсәләмовлар үз кооперативларын ачып, гаилә бизнесын булдыралар. Оешмада һәр гаилә әгъзасының үз вазыйфасы була. Ә төпчек уллары Фаилгә дебетне классификацияләү, сортларга аеру йөкләнә. Нәкъ әлеге тәҗрибә киләчәктә Оренбург шәлчеләре җәмгыяте оешуының бер сәбәпчесе була. Ә икенче сәбәпчесе, шәл бәйләүчеләр нәселеннән булган Альбина Фаил кызы белән кавышу. Яңа гаиләнең үзләре бәйләгән шәлләрне сату белән башланган кәсеп 21 ел эчендә яңадан-яңа үрләр яулый. Оешма җитештергән шәлләр Җир шарының кайсы гына почмагында очрамый, дөньяның нинди генә күргәзмәләренең төп бизәге булып тормый. Италия, Гарәп Әмирлекләре, Германия, Казахстан, шулай ук Россия өлкәләрендә танылу ала. Әлбәттә, әлеге кәсеп бик зур инновацияләр сорый. Илебездә халык сәнгатенә, традицияләренә игътибар сүрелеп барган чорда Әпсәләмовлар гаиләсе иң беренче эш итеп һөнәрчеләр буынын яшертүгә көч куялар. Оренбург шәлчеләре җәмгыятенең финанс ярдәме белән 2015 нче елдан авыл мәктәпләрендә балалар өчен шәлчеләр түгәрәкләре эшләп килә. Бүгенге көндә 74 баланы өлкәнең иң оста мастерлары өйрәтә. Шулай ук кибет-музейлар да булдырылган. Оешманың үзендә 100 дән артык кеше хезмәт куйса, шуларның 86 сы, Оренбург өлкәсе авылларында яшәүче шәл бәйләү осталары. Халыкта кәҗә мамыгын йомшак алтын дип юкка гына әйтмиләр. Бу әйтемнең дөреслеген үз җилкәсендә татыган авыл җанлы Фаил Шакирулла улы әлеге проблеманы бары тик үз фермаларын оештырып кына хәл итеп булуын аңлый. 2020 нче елда дәүләт гранты ярдәме белән Оренбург шәлчеләре җәмгыятенең тагын бер җаваплы тармагы, каладан 200 километр ераклыкта урнашкан Куандык районында Загорное кәҗә үрчетү хуҗалыгы оештырыла. Башка хуҗалыклардан аермалы буларак, монда Оренбургның мамык токымлы кәҗәләре генә үрчетелә. Оешма карамагында бүгенге көндә 1000 баш кәҗә һәм 3000 гектардан артык җир исәпләнә. Фаил Шакирулла улы, җитәкче буларак, хәтта икътисади кризис шартларында да предприятиенең эшчәнлеген минималь югалтулар белән дәвам итү мөмкинлеген тапты. Аның үзенчәлеге, югары эшкә сәләтлелек, профессиональлек һәм үз эшенә бик җитди якын килә белү. Шулай ук Фаил Әпсәләмовның иҗтимагый эшчәнлеге дә игътибарга лаек. Ул, өлкә татар милли-мәдәни автономиясе иҗтимагый оешмасы советы әгъзасы. Халыкның милли-мәдәни традицияләрен саклауга һәм аларның әһәмиятен торгызуга зур көч куя. Бүгенге көндә Оренбург шәлчеләре оешмасы Россиянең 100 иң яхшы товарлары лауреатлары, федераль дәрәҗәдә алтын медаль ияләре, иң яхшы сыйфатлы товар, иң зур ассортимент һәм яхшы сыйфат, халык сәнәгатендә гореф-гадәтләрне саклаучы номинациясендә җиңүче. Фаил һәм Альбинаның алдагы көннәргә планнары зур, чөнки яңа буын Әпсәләмовлар үз киләчәкләрен шушы юнәлештә күрәләр. Олы уллары Тимур Санкт-Петербург технология һәм дизайн институтының трикотаж эшләнмәләр әзерләү технологиясе факультетын тәмамласа, уртанчы балалары Денислам Бөек Петр исемендәге политехника университетында белем ала. Алты яшеннән үк шәл бәйләргә өйрәнгән кызлары Азалиянең дә, мәктәп яшендә булуына карамастан, һөнәри уңышлары бар. Әлбәттә, бу эшләрне үзен, үзен генә башкару мөмкин түгел. Шуның өчен дә мин гаиләм бик бик тә рәхмәтле. Гаиләмә бик тә рәхмәтле. Хатыным Альбина эшмәкәр булу өстендә татар хатын кызларының Оренбург өлкәсенә Ак калфак оешмасында җитәкчесе. Алар бирдә. Хатыным Альбина, улларым Тимур һәм Денислам. Кызым, кызым Азалия бүген имтиханда. Мин дә сүз әйтеп китим әле. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, без инде менә безнең гаилә өчен бу бик зур вакыйга. Шушы җыенда катнашу һәм инде үзебезнең эшләребезне күрсәтү алу, әйеме? Сез менә Татарстанның гына президенты түгел бит. Сез бит бөтен дөнья татарлары өчен президент. Менә сезнең безнең һәрберебезгә, барыбызга эшләгән гамәлләрегез өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Рәхмәт зур. Һәм дә инде әз генә бәләкәй генә үтенечем бар и. Менә мин малайларым исеменнән әйтәм инде, аларның, алар өчен дә бу бик зур вакыйга. Сезнең белән хыяллары бар, сезнең белән селфи төшергә. Әгәр дә җыеннан соң, әгәр дә мөмкин булса, шушы хыялларын чынга аштырырга каршы булмасагыз иде. Бу иң җиңел, ни, сезнең сорау. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Бетүгә бергә карточка төшә. Рәхмәт. Барыбыз да татар авылларының үзебезнең яктан өлешен, өлешен кертәбез. Сакларга тырышабыз. Татар авыллары яшәсен. Сау сәламәт булып матур яшик. Амин. Бик зур рәхмәт, Фаил әфәнде. Бик зур рәхмәт. Хәзер, хөрмәтле хезмәттәшләр, мин сүзне бирер идем Якутск шәһәреннән килгән Марс Рәшит улына. Ул Казан продукт җаваплылыгын чикләнмәгән оешмасының сатып алу бүлеге башлыгы. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм президент Рустам Нургалиевич, хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләребез. Авыл эшмәлекләре җыенына килсә елда 10 ел була. Мин үзем әле беренче тапкыр катнашам. Тик шулай да ул җыенның төп принцибын мин инде үз эшемдә күптән кулланам. Бу татар эшмәкләренең үзара мөнәсәбәтләрен булдыра, хезмәтлешкә ул юл ачу. Бу бөтен яктан да отышлы икән үз тәҗрибәмдә дә аңлата алам. Мин инде 2014 елдан бирле күпләп ваклап сату белән шөгыльләнәм. Башта Урта Азия якларында Казахстан, Китай белән чиктәш Хоргос бистәсендә, ә 2017 елдан Саха-Якутия Республикасында эшләр алып барам. 2019 елдан Якутия беренчеләрдән булып Казан продукт дигән исем астында яңа компания ачып җибәрдем. Әлеге исем астында татарлар җитештерген хәләл продукция сатыла. Минем һәр җир милләттәшләребез арасыннан ышанычлы партнерларым бар. Кибет киштәләрендә ассортимент бик бай һәм үзенчәлек. Үзенчәлек, мәсәлән, Мордовия Республикасыннан җитештерелгән хәләл тавык итләре, Башкортстан Республикасыннан ярым әзерлек хәләл продуктлар, Пенза өлкәсеннән казылык, хәләл колбаса ризыклары һәм, әлбәттә, үзебезнең Казаныбыздан чәкчәк һәм башка тәм-томнар. Шулай ук быел Ярател компаниясеннән йомырка кертә башладык. Нәтиҗәсе уңай булыр дип уйлыйм. Быелгы очрашудан соң минем мөмкинлекләрем тагын да артыр дип өметләнәм. Чөнки бу залга күпме татар эшмәкәрләре җыелган. Төбәкләр буйлап эзләп йөрәсе дә юк, таныш та эшли башла. Минем кебек киң даирәләрдә эшләргә өмет итеп кылган кешеләр биредә дә әз түгел. Әйдәгез, Казанда үткән 2-3 көнне әрәм итмик. Очрашудан файдаланып, бер-беребезне табык та тәвәккәлләп эшкә баглыйк. Бөтен Россия татар авыл эшмәкәрләре җыены делегаты бренды ике яклы эшләрдә үзен күрә бер гарантия булып торырга тиеш. Моны һәр колагын киртләп куйса яхшы булар иде. Ә Ә ассортимент ягын килсәк, ерак Якутиядә бездән конфетлар, Тархан минерал суы, джемнар, варенье, үсемлек мае, җиләк-җимеш ризыклары һәм башкаларны кертәләр. Бүген көндә Якутиядәге партнерым белән тагын бер проект әзерлибез. Ул да булса үсемлек мае сыгу цехы. Бәлки берәрегез безгә партнер булып бу эшкә алынырга теләр. Чимал, җиһазлар, технологияләр һәм башкалар. Рәсәйнең үзәк өлкәләренә караганда майны Якутиядә җитештерү күпкә отышлырак икән, һәркем аңлыйдыр дип беләм. Соңгы вакытта мин еш кына Якутиядәге җиргә кешеләр мөрәҗәгать итә башлый, башлады. Аларны шунда җитештергән продукцияләр бик нык кызыксындыра. Мәсәлән, киптерелгән сөт, үсемлек мае, атлан майлар, сөт продукцияләре. Болары инде киләчәктә тормышка ашырасы эшләр. Без татар авылларындагы эшмәкәрләре җитештергән продукция үзара үзара партнерлык принциплары буенча эшләп бергә хәрәкәт итәргә риза. Тәкъдимнәр булса, рәхим итегез. Узган ел җәй айларында ТАССРның 100 еллыгы символикасы ябыштырылган җитәл җиңел машина белән илебезне Уфа, Курган, Омск, Новосибирск, Красноярск, Иркутск, Улан-Удэ һәм башка бик күп шәһәрләр һәм төбәкләр буенча автоузыш ясадым. Әлеге сәфәр 7500 чакрым алды. Мин татарлыгым белән һәрвакыт горурланам. Шулай ук быел июнь аенда Татарстан Республикасында Саха-Якутия көннәре уздыру планлаштырыла. Татарстан белән Якутияне бәйли торган, берләштерә торган чара. Татарстанга моның өчен рәхмәт. Шулай ук ярым рәхмәтләремне Бөтендөнья татар конгрессына, аның җитәкчесе Шәйхразиев Васил Габдулгаязовичка әйтәсем килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Марас әфәнде. Хөрмәтле милләттәшләр, хәзер игътибарны экранга. Ә хәзер мин сүзне менә бу эшнең хуҗасына, Башкортстан Республикасыннан Олы Теләк авылыннан килгән Хәсән әфәндегә бирәм, Идаятуллин крестьян фермер хуҗалыгы башлыгына. Рәхим итегез, Хәсән абый. Исәнмесез. Исәнмесез, туганнар. Күп милләттән торган, миллионнан артык татары булган Башкортстан халкыннан сезгә кайнар сәлам. Мы татары дигән язма ул киләчәктә буласы зур романның исеме. Баш сүзе. Чөнки Без аның белән генә тукталып кала торган милләт түгел. Безнең хуҗалыкта бүген 1500 ат булса, без җиткергә уйлыйбыз 10 меңгә. Ния дисез? 10 мең ат булса, татар гына түгел, башка милләтләрнең дә тарихын чыгарып ак карга язабыз. Байлык татар халкына билдәле сүз. Күп кенә байлыкларын без урап үтәбез, өстенә басып үтәбез. Гөнаһ җыябыз. Әйтәм үзенчәлеген. Без татарлар телебез татар теле. Ә күп гаиләдә татар теленнән чикләп урыс теленә күчәләр. Чехов әйткән, бер тел, бер кеше, ике тел белгән ике кеше. Татар телен белгән кеше, төрек кеше, ул уже 1000 кеше. Тәнкыйтьне аңлагансыздыр. Татар халкының яңадан да бер мәңгелек бетмәс байлыгы бар. Татар халкы башка бөтен дин, башка бөтен милләт халыкларын үзенә туган кебек күрә. Туган кебек кабул итә. Туган итеп бергә күрше булып, туган итеп бергә дәүләт корып, туган итеп бергә эшләп яши. Татар халкы шуның өчен бердән-бер милләт. Бөтен дөньяга сибелеп яши. Сибелеп яши, чөнки хөрмәт күрсәтә белә һәм хөрмәт күрә ала. Зар эзләсәң, зар табып була инде ул. Зарланырга кирәкми. Бу пандемия безгә күрсәтте. Туганнар, исән булыйк әле. Чирләмик әле. Яшик әле. Бергә булыйк әле. Без 8 март көнне Башкортстанда яшәп, 1030 атны бастырып, бөтен дөнья хатын-кызларын 8 март диеп тәбрикләдек. Ния тәбрикләдек? Мәкере шунда булды. Без татарлар. Башка милләткә без уңай мисал гына бирәбез. Уңай гына мисал бирәбез. Чакырмыйбыз сугышка, битәргә, чакырабыз матурлыкка, пөхтәлеккә. Бары тик алга. Залда Рәсәй дәүләтенең депутатлары бардырмы, булмасалар ишетерләр. Татарстан җитәкчеләре дөрес аңлармы, аңламасмы? Минем күрше авылда туып үскән Мустай Кәрим, миңа ерак кына туган ул. Советлар Союзының хезмәт герое. Аның шигыре бар. Урыс түгелмен, россиянмын. Аның сүзләре бар. Юл чатында үскән имән дигән. Мәгънәле сүз. Имән юл чатында. Безнең бөек Рәсәй дәүләтебез бүген менә шушы юл чатында үскән имән кебек. Ния мин депутатлар, дәүләт депутатлары дип җөмләмне башладым. Бәлки алар бу шигырьне, бу шагыйрьнең шигыренең шигыренең юл чатындагы имәненең эчтәлеген аңламаганнардыр. Имән көчле, катты, мәңге үсә торган агач. Тамырлары таза булса. Ә тамырлары исән булса, тамырлары җир шарына батып керсә, үсәр өчен үзенә кирәк матдәләрен кәүсәсенә алып килсә. Менә безнең Рәсәйдә президентыбыз бар, Путин. Хөрмәт итәбез инде. Ул имәннең бер үзәк тамыры. Башка тамырлары киселгән. Ярый әле үзебезнең татар милләте, Татарстанның бер тамыры президентыбыз бар. Менә безгә менә сеңелем әйтте. Бу зур мәгълүмат. Әгәр Рәсәйне киләчәктә мәңгелек имән кебек каты көчле итеп, хис итеп күз алдына китерәсебез килсә, бөтен тамырларында, бөтен милләтләрнең дә президентларын тергезергә кирәк. Менә була ул. Чөнки һәр халык үзенең һәр милләт президентын булырга тиеш. Хуҗа булырга тиеш анарга. Аннан килеп, менә шул безнең байлык, тамамлап әйтәм, бөтен милләтләр белән бергә яшәү, дус яшәү, эшләү, безнең шунарда көч, кодрәт. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, Илдар Хасанович. Рәхмәт. Хәзер мин сүзне Бөтен Россия татар авыл иҗтимагый оешмасының совет рәисенә Фәнир Гыйльметдин улына бирер идем. Рәхим итегез. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, хөрмәтле президиум әгъзалары, хөрмәтле милләттәшләрем. Бөтендөнья конгрессының татар авыллары проекты 2008 елдан бирле тормышка ашырылып эшләп килә. Мин үзем бу оешманы 14 елдан җитәклим. Күпме эшләгәнбез, ансын инде үзебез беләбез, күпмедер эшләр эшләйбез, күпмесендер эшли алмыйбыз, әмма ләкин эшләгән эшләребездән канәгать булып эшләсәк, тагын да алга китәрбез дип уйлас килә. Шушы вакыт эчендә күп кенә чаралар татар авыллары тормышында урын алдылар. Бу җыеннар да, бөтен Россия авыл сабан туйлары да, фольклор коллективларының түгәрәк уен бәйгесе дә, саны китсәң, андый чаралар дистәләгән. Барысы да якыннан аралашу, танышуга, тәҗрибә уртаклашуга, үзара ярдәмләшүгә корылган. Кем-кем инде сез монда ул сүзне сөйләп торуның кирәге дә юктыр, сез моны бик яхшы беләсез, үзегезнең якта бик күп шундый уңай, шундый кирәкле эшләр башкарасыз. Алар өчен сезгә зур итеп рәхмәт. Без Бөтендөнья татар конгрессы җитәкчелегендә татар авылларын илдә, республикада барган үзгәрешләрне даими җиткерергә тырышабыз. Бергәләшеп үсеш юлларын сайлыйбыз. Елдан-ел Татарстан президенты ярдәме белән оештырылып килә торган шушы күп санлы чаралар безне берләштерә. Без бергә булганда көчле халык. Рөстәм Нургалиевич, сез 12 елдан бирле бер генә дә форумны калдырмыйча, һәр елны катнашып, үз фикерегезне безгә ирештереп килдегез. Үзегез дә күреп торасыз, күзгә күренерлек уңышларыбыз да бар. Татар авыллары эшмәкәрләре катламы тулы бер агымга әйләнеп бара. Беренче еллардан аермалы буларак, безнең эшмәкәрләр җитештергән хәләл ризык инде күзгә күренерлек. Хәзер инде бергә берләшеп, аны чит илләргә дә сату турындагы сүзләр дә хыял гына түгел, ә чынбарлыкка әйләнеп бара. Иң мөһиме, һәр төбәкнең үз йөзе, үз бизнесы бар. Менә карасаң, Башкортстан, Самара өлкәләре эшмәкәрләре бу инде бүтән өлкәләрдә бар. Алар инде бик күп яшелчә үстерү белән шөгыльләнәләр. Ә менә Пенза, Нажгар яклары хәләл ит ризыклары, казылык белән дан тота. Безнең милли ризыклар дөнья базарында да йөзгә кызыллык китерерлек түгел. Өчпочмак, чәк-чәк, бавырсак, теләсә кайсы өстәлнең күрке булырлык ризыклар булып саналалар. Татар ризыгы белән бәйле бер күренеш хәтердә калган. 2017 елда Парижда узган Сабантуйда яшь эшмәкәрләрнең Түбәтәй фермасы шушында әзерләгән өчпочмакларына французларның су буе чиратта тезелеп сәгатьләр басып торганнары күренде. Ләкин бик канәгать икәннәре йөзләрендә чыккан иде. Димәк, татарның башка халыклардан да әле ачылмаган кешелек сыйфатлары да, кием-салымнары, ризыклары да зур кызыксыну тудыра икән дөньяда. Димәк, безнең эшмәкәрләргә әле эшләргә дә, эшләргә кирәк. Түбәтәй Казанда гына бер түгел, дистәләгән һәр район үзәгендә дә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Татар авыллары аша күпме федерал юллар уза безнең. Ә шунда татар кызлары әзерләгән тәмле ризыкларны тәкъдим итүчеләр дә әлегә бик сирәк. Бу инде Мамадыш районында бик күптәннән килә. Шундый районнарда бар, ә менә бүтән җирләрдә әле бик күренми. Ә без бу өлкәдә бик зур уңышларга да ирешә алыр идек, бераз ялкау булмасак. Сүземне озакка сузмыйча, быелгы елның иң төп вакыйгасы турында әйтәсем килә. Бу халык санын алу кампаниясе. Ун елга бер уза торган әлеге чара бер яктан бик формаль бер акция итеп кенә кабул ителсә, икенче яктан безнең милләтнең яшәеше өчен искиткеч зур әһәмияткә ия. Бер генә нәрсә күңелне борчып тора. Ни сәбәпле һәр узган кампаниядә татарлар саны кими бара соң? Моның сәбәпләре хакында һәр татар кешесе уйласын иде. Без бит ерак гасырлардан килгән искиткеч бай тарихлы, тарихлы халык. Әби-бабаларыбыздан безгә нинди зур байлык, туган телебезне, гореф-гадәтләребезне бер милләт булып яшәргә көч һәм кодрәтле мул итеп биргәннәр безгә. Милли рухы булган һәркем күреп тора. Безнең иң зур милләттәшләр алдында да сер бирмәслек, бүгенге термин белән әйтсәк, конкуренциягә сәләтле телебез, мәдәниятебез, динебез, мең еллык тарихы булган мәгариф системасы эшләп килә. Шушы рухи байлыктан ваз кичеп, кемнәргәдер ияреп йөрүче халык дәрәҗәсенә төшәргәме соң безгә монда? Юк, мин уйлыйм шулай, монда моны берничек тә юл куярга тиеш түгел. Без биредә бик күп татар авылларының вәкилләре буларак катнашабыз икән. Әйдәгез, үзебез яшәгән авылларда гына булса да, аңлашу, аңлату эшләрен алып барыйк. Кайткач, шушында үткәннәрне һәрберсен сөйләп, авылдашларыбызга, якташларыбызга матур теләкләребезне җиткерербез. Без бит сезнең белән барыбыз да Бөтенроссия татар авыллар эшмәкәрләре җыены делегатлары. Безнең һәрберебезнең кулында мандат. Әйдәгез, бу делегат мандатын татар дөньясындагы яңа бер брендка әверелдерик. Бөтендөнья татар конгрессы минем тәкъдимемне карап, тиешле карар кабул итсә, яхшы булыр иде дип ышанасы килә. Ә делегатларга шуны гына теләсем килә. Татар булып туганбыз икән, татар булып калыйк. Инде берничә рәхмәт сүзен дә әйтәсем килә, Рөстәм Нургалиевич. Безнең кичәге көнне Тукай районына барып, шундый матур кичәдә күреп кайттылар, күренешләр. Алар күбесе дә шундый матур итеп сөйләделәр. Үзебездә дә шушы эшләрне эшләргә икән дигән сүзләр итеп, һәм инде шушында сез безнең делегацияне җибәргәнгә бик үзебезнең делегатлар исеменнән зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Һәм инде моның главасы безнең Камаев Фаил Мисбах улына да зур рәхмәт, һәрберсе дә канәгать булып йөреп кайттылар. Мин инде тагын да бер үтенечем бар, эшләгән эшне әйтеп китәргә кирәктер үзебезнең тарафтан. Инде теге бар әйткән идем инде, безнең Сәләт лагерь балаларын без оештыруда бик эшлибез. Һәм инде без ул тарафта 6 ел Сәләт оешмасы белән без бик яхшы булып эшләп, һәр җәйне икешәр алан уздыра идек. Быел 19 елда сезнең ярдәм белән без шушы Сәләт лагерын үзенең татар мәдәни үзәге, Төмәнәк татар үзәге мәдәниге белән берлектә үзебезнең төзелгән Бабай утарында без уздырдык шушы нине. Сезнең ярдәм өчен моңа бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә, чөнки балалар да, ана аталар, ата-аналар да бик канәгать булып шундый итеп кайтып киттеләр. Зур рәхмәт. Инде 20 елда без аны уздыра алмадык. уздыра алмасак та, без 20 елда сез безнең шушы балаларга автобус бүләк иттегез. Моның өчен мин инде шушы балалар өченнән, үземнең исемнән зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Бүген шул автобус белән 31 көнне безнең бөтен делегация шушында утырып, рәхәтләнеп килеп, менә ялынасы да юк, нитәсе дә юк, килдек, көтеп тора, кайталар. Шундый зур рәхмәт шушы автобус өчен. Инде 19-нчы 21 елда да, быел да инде без менә ныклап әзерләнеп, уже санитарный, пожарный надзорларны үтеп, шушы Бабай утарында без инде ике лагерьны, без инде Сәләт оешмасы белән сөйләштек, инде килешүләр алып барабыз, ике оешма уздырабыз, Алла бирсә. Ә менә тагын бер 100гә якын баланы, 12 яшькә тикле балаларны шушы лагерьда без инде табигатькә якынайтырга, җәнлекләргә, үләннәргә якынайтырга, алар шушы табигатьне күреп үссеннәр итеп без тагын да бер балалар лагере уздырыйк. Әгәр дә мөмкин булса, шул 19 елда ярдәм иткән кебек иттереп азрак ярдәм итсәгез шушы балаларны үткәрергә. Без инде бик яхшы булыр идек. Мин шушы форсаттан файдаланып, яшьләр министры лыгына зур рәхмәтемне әйтәм килә, мәдәният министрлыгына зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Чөнки әле менә күптән түгел генә үзебезнең районнарга алып кайтып бик күп китаплар таптырдык, мәктәп китаплары, уку әсбаплары. Менә шундый зур рәхмәт, шундый зур итеп эшләйбез безнең укытучылар исеменнән. Без инде шушы рәхмәтләремне сезгә шушында үзебезнең милләттәшләр арасында зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт хөрмәтегезгә. Бик зур рәхмәт. Уважаемые коллеги, нам очень приятно то, что из Республики Алтай прибыл высокий гость Роман Викторович. Он является председателем Ассоциации Совет муниципальных образований Республики Алтай, сам работает главой муниципалитета. Роман Викторович, если можно, пару слов. Уважаемый Рустам Нургалиевич, коллеги, друзья, Исәнмесез, добрый день. Разрешите мне от имени главы Республики Алтай Хорохордина Олега Леонидовича поблагодарить Рустама Нургалиевича за приглашение на этот Всероссийский форум предпринимателей татарских сел. Это бесценный опыт, безусловно. Поприветствовать вас всех от жителей Республики Алтай. В этом году Республика Алтай у нас отмечает две юбилейных даты. Это 30-летие с даты образования республики и 265 лет с даты добровольного вхождения в состав России. Я вас всех приглашаю на праздничные мероприятия, которые пройдут у нас в городе Горно-Алтайске и в городе Москва в июне и в июле этого года. Взаимоотношения Республики Татарстан и Республики Алтай сегодня находятся, безусловно, на новом качественном уровне. В июне прошлого года было подписано двустороннее соглашение о взаимоотношениях между нашей республикой во всех сферах деятельности. Социально-культурные связи между нашими народами, безусловно, всегда были на очень высоком уровне. Алтай считается колыбелью всех тюрков. Мы сегодня работаем над развитием транспортных связей между нашими территориями. Пока только на летний сезон, но мы работаем и над круглогодичной повесткой. Действует у нас прямое сообщение между Горно-Алтайском и Казанью, поэтому всех вас ждем в гости. Республика Татарстан, безусловно, является лидером в России в таких направлениях, как промышленность, сельское хозяйство, спорт, культура, во многих других. Республика Алтай со своей стороны обладает огромным рекреационным потенциалом, неисчерпаемой базой для развития биофармацевтики, оздоровления, подготовки наших спортсменов в условиях Среднегорья. Тот формат, который мы сегодня видим, я считаю, наиболее эффективный для общения, для развития. Я желаю вам всем здоровья, мир вашим семьям, реализации всех ваших намеченных планов и приглашаю вас к всестороннему взаимодействию, с Республикой Алтай. Рәхмәт. Бик зур, бик зур рәхмәт, Роман Викторович, огромное спасибо вам. Ә хәзер мин Курган өлкәсеннән килгән агросәнәгать комплексы департаменты директоры, безнеңчә инде авыл хуҗалыгы министрлыгына Рөстәм Римовны рәхим итегез. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, кадерле делегатлар, дорогой Рустам Нургалиевич, дорогие делегаты, от имени губернатора Курганской области Вадима Михайловича Шумкова я хочу непосредственно, Рустам Нургалиевич, вам, правительству Республики Татарстан, выразить большое и сказать большое спасибо за ту работу, которая проводится в рамках укрепления взаимоотношений между Курганской областью и между Республикой Татарстан. В прошлом году при содействии Республики Татарстан совместно с правительством Курганской области был открыт Центр татарской культуры, и в 2018 году на территории Курганской области был проведен всероссийский сельский сабантуй. Я от имени Курганской области, непосредственно Мин Татар Малая, от татар Курганской области, хочу вам выразить спасибо и сказать спасибо за ту поддержку, которую вы оказываете у Республики Татарстан и у, соответственно, Курганской области большие возможности для дальнейшего укрепления взаимодействия, потому что я считаю, что кооперация, я считаю, что возможность взаимодействия по различным отраслям экономики, она приводит к общему синергетическому эффекту и дальнейшему движению вперед. И для того, чтобы двигаться вместе, вот, ознакомился, когда приехал сюда, специально вот посмотрел еще раз. Есть, соответственно, стратегия татар, которая была принята в прошлом году. Будем в том числе двигаться и по ней. Большое всем спасибо. Ну и от себя хочу сказать, есть такая замечательная фраза, которую я использую и стараюсь, соответственно, вместе с этой фразой двигаться вперед, вместе с вами. Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе. Спасибо. Бик зур рәхмәт, Рөстәм әфәнде. Хөрмәтле милләттәшләр, хезмәттәшләр, безнең чыгу ясарга теләгән кешеләр, җитәкчеләр үзләренең чыгышларын тәмамладылар. Хәзер инде мин зур ихтирам белән, рәхмәт белән Татарстан Республикасының президентын Рөстәм Нургали улы Миңнехановны мөнбәргә чакырам. Хәерле көн барыгызга да, исәнмесез. Беренчедән, бик зур рәхмәт, менә шулай безнең чакыруны кабул итеп, менә шулай итеп бергәләп җыелып, фикерләшеп, сөйләшеп, ул безнең өчен дә бик зур байлык. Әлбәттә, менә 3 көн дәверендә сезнең республикада нинди үзгәрешләр, авыл хуҗалыгы буенча, авыллар буенча ничек итеп без эш алып барабыз, сезнең андый мөмкинлек булды. Һәм менә бүген без барыгызны да тыңламадык, но һәрбер чыгыш ул китап язырга була. Һәрберегез шундый зур үрнәк, сезне менә безнең татар халкы өчен үрнәк итеп күрсәтергә кирәк. Әлбәттә, менә шундый кешеләр булганда безнең милләтебез ныгыячак, безнең киләчәгебез бар. Монда бернинди дә шик юк. Шуңа күрә сезгә алкышлар, рәхмәт. Менә шулай итеп киләчәктә дә бергә-бергә яшәргә, эшләргә. Бит татар нәрсә, менә Кайда гына барсак та без чит илдә дә, өлкәләргә чыкканда да татарлар белән очрашырга тырышабыз һәм көчтән килгәнчә менә шушы китаплар, костюмнар, бүтән төрле формалар, урындагы җитәкчеләр белән очрашып, ничектер бу мәсьәләләрне, милләт мәсьәләләрен без аны күтәрергә тырышабыз. Әлбәттә, без бер нәрсә дә эшли алмыйбыз, әгәр дә таянырга шундый менә сезнең кебек җегетләр, кызлар булмаса, бу эшне берничек тә барып булмый. Әлбәттә, Татарстан, Казан ул татарлар өчен үзе бер кыйбла. Әгәр дә менә безнең шундый таяна торган кешеләребез булмаса, без нәрсәдер зур эшләр эшли алмас идек. Икенчедән, нәрсәгә авыл? Нигә без аңа зур игътибар бирәбез? Без аны республика күләмендә дә ул татар милләтенә генә түгел, ул бөтен милләтләр өчен дә. Әгәр дә авыл бетә икән, киләчәктә менә нәрсә буласын без күз алдына китерә алабыз. Без авылда үзебезнең гореф-гадәтләребезне, телебезне, динебезне, шуңа күрә беренче чиратта без ничек таянабыз? Читтәге өлкәләрдәге татарлар менә шушы авылларда беренчедән, икенчедән менә бу мәчетләрдә, ну, һәм шундый ниндидер центрларда без үзебезнең менә сезнең ихтыяҗларыгызны хәл итәргә ул менә шундый урыннар. Барыбер ул чыгымнар кирәк, аңа көч кирәк бит, сезнең берегез дә моның өчен ниндидер чыгымнан башка бернинди юк. Сез үзебезнең милләтебезнең патриотлары, шуңа күрә без менә шушындый формаларны шулай итеп конгресс, безнең конгресс аша бүтән юлларын эзләп киләчәктә дә эшләргә тырышырбыз. Быелгы ел ул безнең өчен менә безнең дәрәҗәбез, безнең эшебезнең бер нәтиҗәсе булачак. Менә сентябрь аенда халык санын алу үткәннән соң без күрәбез инде, ничек без, әлбәттә, татар халкы ул кимемәде. Менә шушы процесста үзебез бу эшне матур итеп оештырып, һәм менә шушы безнең Россия президентының әйткән сүзләре, һәр кеше үзенең кем икәнен әйтергә тиеш. Әлбәттә, безнең күпмедер татар халкы ул телен дә белми, ну, белә алмый, андый мөмкинлеге булмаган аңа. Но ул үзен татар дип саный. Без аларны барыбер үзебезнекеләр, барыбер безнең татар халкы дип санарга тиеш. Әлбәттә, ниндер юлларын табырга тырышырга кирәк. Ничек итеп алар, ничектер безнең динебезгә, әгәр дә аның мөмкинлеге булмаса, телгә. Без үзебездә дә менә республика тарафыннан без менә бик бу эшне яхшы аңлый торган, белә торган Ахметов Марат Готшны беләсез инде. Менә шушы эшне алып барабыз, ничектер телнең дәрәҗәсен күтәрү, гореф-гадәтләрне дәрәҗәсен күтәрү республика күләмендә дә. Ә читтә бу бит тагын да унлата бу эшне алып бару бик авыр. Шуңа күрә киләчәктә дә менә мин сезнең һәрбер безнең алдан кыска гына бер җыелыш булды менә монда күргәзмәләрне карап чыктык, кешеләр белән аралаштык. Менә шундый кешеләр күргәндә, менә сез гаилә белән килгән, анда кечкенә малайларын алып килгән. Ул менә шулай өйрәнәсең инде. Әтигә, без бит барыбыз да әтиләргә ияреп йөргән кешеләр. Әгәр дә әтиеңә ияреп, ну кыз бала инде, әнисенә ияреп йөрергә тиеш. Ул бит менә сезнең киләчәк, безнең киләчәк. Менә шушындый җегетләр менә монда килеп җиткән, күргән, аларның анда шик юк. Бу кешеләр әтиләренең, әниләренең эшен киләчәктә дә шулай алып барырлар дип. Шуңа күрә без шушы балаларга игътибар итәргә тиеш, мәктәпләргә игътибар итәргә тиеш, яшьләр лагерьларына игътибар итәргә тиеш, безнең мәчетләребезгә игътибар итәргә тиеш. Әгәр дә шундый системалы эш булмаса, Мондый бүгенге тормышта ул бик авыр үзеңне үзең саклап калу. Ну, без менә Россия күләмендә икенче халык, шуңа күрә без бөтен көчебезне куярга тиеш. Бүгенге көндә бер кешегә дә ят түгел үзен татар дип әйтергә. Безнең Татарстаннан чыккан шәхесләр кайда карамасаң, кая карамасаң, безнең җегетләр, кызлар бар. Шуңа күрә без алар белән горурланабыз. Сезне белән горурланабыз. Бөтен монда булган эшмәкәр килә алмады. Менә монда килгән эшмәкәрләргә зур рәхмәт. Васил Гаевич, сезгә шушы эшне матур итеп Тукай районының җитәкчеләренә рәхмәт. Һәм монда да әле шушы сезнең майданчылыкларга бүленеп сөйләшүткән сүзләрегезгә ниндидер бер нәтиҗә өйрәнеп, нәрсәләр, нәрсә борчый, Кайда таба безгә игътибарны көчәйтергә? Андый очрашулар безнең бик кирәк. Аннан соң бит икенче, 2022 ел, ул безнең өчен бик зур тарихи ел. 1100 ел элек безнең ата-бабаларыбыз Болгарда ислам динен кабул иткән. Шуңа күрә моңа әзерләнергә кирәк безгә. Без менә теге көне җиткәч түгел, менә бүгенге көндән, значит, бөтен кайда безнең татарлар, кайда безнең мөселманнар бар, бу эшне алып барырга тиеш һәм без бу тарихи вакыйганы Булгарда бик матур итеп бергәләп үткәрербез дип ышанам. Шуңа яңадан Һәммәгезгә исәнлек-саулык теләп, эшләрегездә уңышлар булсын. Җыллар бик авыр, үзегезне саклагыз. Әле менә шушы теге коронавирус дигән әйбер ул бик авыр әйбер булып чыкты. Аңа карамастан, менә шушы коронавируска каршы ике институтның җитәкчеләре безнең татар җегетләре бит. Менә ул бит күрсәтә, безнең милләттәшләребез нинди булган кешеләр. Ул бит дөнья күләмендә менә мондый виру, ни, вакцинаны аны әллә кемнәр эшли алмый, аның җитәкчесе безнең җегетләребез. Шуңа күрә алар белән горурланабыз һәм үзегезне саклагыз, исән-сау булыгыз, эшләрегез уң булсын. Татарстан Республикасы гел сезнең белән бергә. Бүләкләрегез өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм Нургалиевич. Безнең дә бүләкләр бар, әгәр дә. Барс Рөкәч, әйдәгез, укыгыз. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе, актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен Түбән Новгород өлкәсе төбәк татар милли-мәдәни мохтарияте советы әгъзасы, Киров исемендәге авыл хуҗалыгы товарлары җитештерү кооперативы рәисе Нуриманов Шамил Әнәс улы Татарстан Республикасының фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнә. Татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе, актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен Пермь шәһәренең Чулпан балалар үсеше үзәге балалар бакчасы мөдире, Пермь крае татарларының төбәк милли-мәдәни мохтарияте советы әгъзасы Пак Фәүзия Сөнгать кызы Татарстан Республикасының фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнә. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә Татарстан Республикасының мәдәни мирасын саклауга һәм баетуга зур өлеш кертүе, иҗтимагый эшчәнлектә казанышларга ирешү өчен Әстерхан төбәк иҗтимагый оешмасы Дуслык татар милли мәдәнияте җәмгыяте рәисе Алмаев Әнвәр Ибраһим улы Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнә. Татарстан Республикасының мәдәни мирасын саклауга һәм баетуга зур өлеш кертүе, иҗтимагый эшчәнлектә казанышларга ирешүе өчен Пенза өлкәсе Татар милли мәдәни мөхтәрияте башкарма комитеты әгъзасы, Пенза өлкәсе Городище районы Урта Әләзән авыл советы администрациясе башлыгы Гурдин Рушан Рифат улы Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнә. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә музыка сәнгатен үстерүгә өлеш кертү өчен Башкортстан Республикасы Нефтекама дәүләт филармониясе директорының концерт эшчәнлеге буенча урынбасары, вокал артисты Габделҗанов Рифкать Хәкимҗан улына Татарстан Республикасының атказанган артисты дигән мактаулы исем бирелде. Татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертү өчен Мариэл Республикасы төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы, Мариэл Республикасының татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Газизҗанова Сания Мансур кызына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертү өчен Бөтендөнья татар конгрессы республика иҗтимагый фондының әйдәп баручы референты, Туган җир журналының җаваплы сәркатибе Сәгыйдуллина Мөнирә Хәлим кызына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Татарстан Республикасы Президенты боерыгы нигезендә татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклауга һәм үстерүгә өлеш кертүләре һәм актив җәмәгать эшчәнлекләре өчен Мордовия Республикасының Татар бизнесменнары клубы иҗтимагый оешмасы рәисе Габдрәшитов Гафур Галәү улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Омск шәһәренең Татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы советы рәисе, Енисей җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять президенты Алимбаев Тамир Алимбай улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Чиләбе өлкәсенең Кунашак муниципаль районы башлыгы Әминов Сибгатулла Нурулла улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Башкортостан Республикасының Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге әгъзасы, Золотое зерно авыл хуҗалыгы кооперативы җитәкчесе Мусин Рафаил Хатыйп улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Омск өлкәсенең Большеречье муниципаль районы Үләнкүл авыл җирлеге башлыгы Мөхәммәтшина Ләйлә Мәүлетдин кызына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Чувашия Республикасының Сәнҗапов Рәшит Шәйхулла улы крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Сәнҗапов Рәшит Шәйхулла улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Ульяновск өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте президиумы әгъзасы, Ульяновск шәһәре башлыгы урынбасары, Зөя аръягы районы башлыгы Юмакулов Наил Хәсән улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Фотографлар китәгез, мин монда ышандырган идем, карточка төшерергә. Давай. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм Нургалиевич, сез куйган бурычларны тормышка ашырырга планнар корып алга барабыз. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, без инде резолюциянең проектын төзеп һәрберебезгә бирдек. Беренче көнне түгәрәк өстәлләр вакытында, кичә барган вакытта, бүген чыгышлар ясаганда күп кенә тәкъдимнәр булды. Мин хәзер нәрсә әйтер идем, шундый тәкъдим, 10 көн эчендә һәрбер җитәкчедән, бүгенге булган делегаттан үзегезнең тәкъдимнәрегез булса кертегез дә, 10 көннән соң без аны кабул итеп, сайтка элеп куербыз һәм инде сезгә дә җибәрербез. И аның тормышка ашыру юлларыннан эшләрбез. Сөйләштек. Рәхмәт бик зур. Һәм инде хөрмәтле милләттәшләр, ныклап әзерләнсәк тә, оештырсак та, һәрвакытта да бетү вакыты да җитә. Менә безнең инде повестка белән бөтен сорауларны уртага салып сөйләштек. Президентыбыз үзенең бурычын куйды, бүләкләрне бирде. Шуңа күрә әйтәсем килә инде менә шуның белән 9-нчы Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыенының пленар утырышы ябык дип игълан итәбез. Катнашуыгыз һәм нәтиҗәле эшегез өчен зур рәхмәт. Һәрберегезгә бәхет, саулык, сәламәт сакланып, Алла теләсә, алдагы көннәрдә дә очрашып, татар булып, татар булып горурланып, шуның өстенә хезмәт итәргә язсын. Рәхмәт.